Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahu Teala'nın selamı, rahmeti, hem bereketi barşabızga da erişse idi degan tilekte imamdan sırık tapşırığın başlap jiberabız. Hürmetli tamaşaçılarımız, sizden kelip erişken sorularga hazretlerimiz, ustazlarımız bilen birgelep cevap qaytartılan tapşırığı bu. Endi agar da sorularınız kalgan iken alarını o'zinaim o imam sabashki hozir.ru degan elektron adresga yo'llay olasiz. İnşallah biz alarni javob qaytarga tirishirmiz. Endi bugungi topshiriqqa kelganda alhamdulillahi robbil alamin bizning shu studiyamizda Qozonimizning Bek Nurli masjididan ismi to'g'ri kelib turadigan masjiddan Qozon Nur masjididan imomimiz Noil Hazrat Yusupov Noil Hazrat assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Endi Alloh taolo rahmatlarini bersaydi, tilashqishlarni bersaydi, so'rovlar kelib erishdi. Albatta sizden bilen birer tele topşurunu qarag'anasiz tag'in yo'llaylar. Noil Hazratga deb endi inshaalloh shunday so'rovlarning birisinden boshlab jibaramiz. Birinchi so'rovimiz bular yang'iri kishi agarda xabarsiz yo'qolsa, nikoh tarqalamı? Anda endi so'rovlar nelar o'z endi sizdan. Bu bek bugungi kunda beknak aktual. Qo'ybirsi albatta yo'qolgan ekan, qo'ybirsi so'ning yo'qolmay qo'shada. Olayda bulayı. Nikohqa bek жеңіл qaraylar qo'ybirsilari. Bunda endi albatta javob berganda, agar da yo'qoldi ekan, masalan, ul xotin qizning eri narsa ishlarga deganda, bu albatta ular birinchi e'lon etarga tiyishlar. Ul xotin qiz shusha erining tug'anlari, shahidlarına e'lon etarga tiyish, ul yo'q, qo'ya ul. Әтиәнләренә, аның мәсәлән, абыйларына, сеңелләренә, шаһитларына, шуңа күрә, менә кем никахта шаһит иде, югалды, менә кая ул дип, нитеп сораштырырга һәм эзләргә тиешләр. Бу дәвам итә 1 ел. Менә 1 ел. Моның турында әйтә бер төрек мөфтие, бик нык кызык бу Ханафи мазхабы буенча, аңа таянып әйтә. Шуңа күрә 1 ел көтәләр. Иғлан итәләр, менә кая гына аның туганнарына, виш бөтенесенә итәләр, кая ул, нәрсә ул. Һәм 1 елдан соң ул анарысын бара казыйга. Һәм әлбәттә инде казый ул шаһитларны чакырып, ул мөмкин ул хатын кызны ул ир белән айырага. Ул аны айыра. Нигә дигәндә бу бик нык актуаль. Монда ул хатын кызга бик нык авыр. Беренчедән нигә дигәндә аның 2-3 баласы булса, аңа авыр аларны карарга материаль яктан. Менә шуңа күрә андый да фикерләр бар, кайсылары әйтәләр гомер буе көтеп утырырга тиеш дип. Ул көтеп утырырга бик нык авыр була, аңа бит аларны ашатырга кирәк, киендерергә, бүгенге көндә аларны укытырга кирәк. Шуңа күрә ул менә 1 ел көтә, анарысын казыйга мөрәҗәгать итә. Шул 1 ел дәврында нәрсә эшләргә дигәндә, менә ул бала белән өйдә утыра мәсәлән. Ул әлбәттә аның туганнарына мөрәҗәгать итәргә тиеш. Һәм аның туганнары ул хатын кызыга килен була бит инде аларга, алар ярдәм итәргә тырышырга тиешләр. Шуңа күрә менә 1 елдан соң казыйга мөрәҗәгать итәргә тиеш. Әмма ләкин буны аны эзләүдә пассив булмаска, бик диккать белән аны эзләргә, игълан итәргә, тегеннән барырга, монсыннан сорарга, коллегасы анда бар икән, дусты бар иде икән, аны эзләтергә. Югалгач инде менә 1 ел үткәч казыйга барып шушы эшләрне эшләргә. Икенчесендә, менә монда инде хәзрәт булгачтан никахларны күп укыйбыз. Югалган әле ярый Аллаһ Тәала ярдәмнәре насыйп итсен. Әмма ләкин менә икенчесе була кайыр вакытта качалар. Ел кыз килә, хатын кыз. Сорыйсың аңардан, никахыгыз булдымы? Булды. Никахта кемнәр булды? 2 шаһит булды. Ул шаһитлар каян булган? Ул шаһитлар әллә кемнәр? Алар аны белмиләр дә икән. Ул никахта булганда аның әтисе, әнисе, абыйсыдыр, туганыдыр, бер кеме дә анда булмаган. Бу кызны шулай итеп, моңа иләнеп, моның белән нитеп, якынлык кылып дигәндә кулланып, ул каядыр анарысын икенче җиргә, чит илгә киткән дә һәм югалган. Менә андый бикнилар күп. Шуңа күрә без мәчеттә шаһитларны да әйткәндә, шаһитлар кирәк дип. Кыздан да сорыйбыз. Әтиәнигез сезнең кая? Менә кичә генә никахка килгәннәр иде сорарга. Егеттән сорыйм, әтиәнигезгә күрсәттеңме димен? Менә булачак киленне. Мәйтәм, ул бит килен аларга карата. Сиңа мәйтәм, хатын, ул да нет өйгә киләчәк. Әтиәнең ризамы дип сораштырырга. Бу шаһитлар, кем ул шаһитлар сезгә? Алар сезнең дусларыгызмы, туганнарыгызмы, коллегаларыгызмы? Кемнәр алар? Алар сезне беләләрме? Шуңа күрә без менә хәзрәтләр дә никахны укыганда моңа бик җитди карарга тиешбез. Бу бик зур проблема. Уенга караган кебек кенә карыйлар. Өйләнә дә анарысын айырыла.
Бу бит ЗАГС ул хөкүмәт каршысында, кешеләр каршысында, никах ул Раббыбызның каршысында. Аның өчен кеше җавап кайтарачак кыямәт көнендә. Шуңа күрә менә икенче не өлеше кайчан ташлап, качып китәләр, шушлай итеп. Ансы менә бик нык авыр һәм ул бүгенге көндә безнең зур проблема. Беренчесе инде әлбәттә ул менә шушлай итеп була, әлбәттә Аллаһ Тәгалә ул хатын-кызга ярдәмнәрен насыйп әйләсен, сабырлык бирсен, бик нык әлбәттә авыр. Һәм инде өметләнергә кирәк, ул беренче хатын-кызга, сорау бирүче менә хатын-кызга табылыр дип дуга кылырга, Раббыбызга ялварырга һәм 1 ел көтәргә. Һәм казый үзе мөрәҗәгать итеп, мәкшәйм 1 ел көтеп теге никах үзеннән үзе юк дигән сүз түгел, нәкъ менә казыйлар янына барып, без искә төшерәбез, әгәр дә мәсәлән Татарстанда безне карасалар, безнең Татарстаныбызда 9 казыят бар безнең баш казыйбыз дигәндәй, инде берничәктә безнең теге әгәр дә намазда көлеп җибәрде микән, намазын бозылды дигән кебек кенә, монда җитди генә, җиңел генә әйтеп булмый. Теге монда ак белән кара түгел. Аңларга кирәк, бу мәсьәлә бик күп тагын мәсьәләләргә бүленгән, никах мәсьәләсе бигрәк тә, шуңа күрә инде әгәр дә шушындай очрак бар икән, әлбәттә имамыгызга барып казый белән таныштыр, казыйга җиткер минем шушы гызырымны дип, инде казый монда карый, һич кенә дә теге анда 1 ай үтте, 1 ел үтте, 2 ел үтте, һәм минем никах таркалды дигән сүз монда юк. Булар барысы да казый белән генә эшләнә торган эшләр дип нокта куябыз инде бу сорауга. Чыннан да инде бу сорау бирүче безнең кешегә җиңеллекләр бирсен Раббыбыз. Инде икенче шундай кызыклы, бик тә кызыклы сорау мәсьәләләр әйттегез. Без хәзрәтләр никахлар укыйбыз. Сез мәчеттә мәсәлән экскурсиялар үткәрәсезме? Һәм сездә экскурсиялар бушкамы, әллә түләүлеме? Чөнки безгә шундай сорау биргәннәр, мәчеткә түләүле экскурсиялар оештыру ярыймы дип. Инде Аллаһу а'лам, менә бәлки теге экскурсия үткәрүче әйтәдер, бәлки мәчеттә булган кеше берәр әйтәдер. Ничек булса да бөтен якны карап алсак иде. Әйе, бик кызык сорау бу. Мәчеткә инде, мәчеткә керткәндә, анда күрсәткәндә мәчетне, аңа акча алынылмый. Анда әйбер юк ислам динендә. Мәчеткә керү бушлай. Без анда керә алабыз. Мәчетне карый алабыз. Әйтергә мөмкин, мәчетне күрсәтегез әле миңа. Аз гына сөйләп үтмисезме? Һәм инде әлбәттә ул андагы хәзрәт, андагы имам, ул әлбәттә тырышыр җиткерергә мәчетнең нинди икәне, кайчы елларны ачылган, нәрсәләр анда эшләнелә, ул әлбәттә бушлай. Акча сорау ул дөрес түгел. Монсында әйтергә дөрес түгел. Әлбәттә булырга мөмкин, мәсәлән шулай. Монсында әйтеп үтәбез инде. Без тәрбиятны карыйбыз. Әйе. Анда мәсәлән барабыз икән бер шәһәрдән нидедер мәчеткә. Белмим, анда без Булгарга барабыз. Ул әйтә, миңа машинага юлны акчасын бирегез әле дип. Мин сезне утыртып алып барам. Менә 10 кешене, 15 кешене газелема. Ул вакытта рөхсәт ителә. Ул ала өчен икенче әйбер өчен, мәчеткә керер өчен анда түләнелми. Ул бушлай. Анда керү бушлай һәм алырга да рөхсәт ителми. Бездә хәтта мәсәлән теге кайберсе әйтә бит, мәчеткә барсаң садака бирә кирәк дип бит. Ул да ул ул сөннәт әйбер. Теләсәң бирәсең, теләмәсәң юк. Аның ние юк. Шуңа күрә мәчетләргә килегез, мәчетләргә алып килегез. Үзегезнең әгәр дә шәһәрегездә, мәсәлән, авылыгызда мәчеттә булмадыгыз икән, эченә кереп карагыз. Бик кызыклы, бик матур. Анда кеше күңеленә тынычлык таба, рәхәтлек таба. Шуңа күрә керергә кирәк. Безнең менә мәчеттә Казан нурында анда бер хатын-кыз бар. Ул атнасына 1-2 тапкыр килеп китә. Мин аны шулай күреп алдым да инде исәнләштем, олы яшьтәрәк. Үзем дә намаз укымыйм ди. Мин менә шунда шушы хатын-кызлар безнең анда хәзер бит мәчетләрдә, менә озуррак мәчетләрдә теге иратлар өчен керү ие бар, хатын-кызлар өчен. Хатын-кызлар инен керәм дә, аска кереп мин шунда аз гына үземнең уй-фикерләрем белән теләкләремне, дугаларымны кылып утырам ди, үземчә ди инде. Әле намазга килмәдем ди. Әмма ләкин менә миңа ошый шулай килергә ди. Шуңа күрә килеп күңелеңне бушатып китәргә ул рөхсәт ителә, ул бушлай. Мәчет ул Аллаһ Тәгаләнең йорты. Анда кем тели, шул керергә мөмкин. Инде мәсәлән, менә хәзер безне караучылар уйлап куйдылар, менә Казан нуры дип әйттеләр, яки Болгар дип әйттеләр, яки башка мәчетләр дип әйттеләр. Барасы килә бит инде хәзер, күрәсе килә бит инде хәзер диләр дә юлга чыгалар ди. Алар нәрсәләр белергә тиеш? Мәсәлән, гаврат мәсьәләсендә, гусл, тахарат мәсьәләсендә кеше
әгәр дә инде аңлы рәвештә бара икән, теге былай гына гади гына турист түгел, ул теге тур белән генә килде, тур белән генә үтте, китте. Юк, мәсәлән, шулай үзенә ният куйды, менә барам, Алла бирсә, карап кайтам әле дип, менә ул нәрсәне белергә тиеш. Беренчедән ул әлбәттә чисталык. Аның менә тәне чиста булырга тиеш, ул тәһарәтле, тәһарәтне белмәсә, юынып булса да шунда, аз гына юынып, үзен чисталыкка китереп, тәне чиста булсын, тәһарәт дигәнне белмәсә дә, һәм инде шушы тәннәрендә аның пычрак булмасын, хайызлы вакытлары булмасын хатын-кызларның, һәм инде гаврәтләрен каплап, алар менә мәчеткә шулай килә алалар. Гаврәт дигәндә инде ул иратның менә шулай капланылган булырга тиеш, түбәтәй бик обязательно түгел, түбәтәй булса да бик яхшы була, ансыз да була, әмма ләкин булмаса, хатын-кызлар инде әлбәттә чәчләрен капларга тиешләр, итәкләре зуррак булырга тиеш. Шалбардан түгел, менә юбкадан булу хәерлерәк. Шуңа күрә инде, әмма ләкин инде безнең бүгенге көндә мәчеттә хәтта хатын-кыз шулай үтеп барса, менә эштән кайтканда күңеле нитеп китте. Безнең әлхәмдүлилләһ мәчетләрдә бүгенге көндә хәтта аның киеме дә туры килмәсә, мәчеткә кергәндә ул мөмкин сорарга: "Сезнең яулык юкмы монда?" Хәзер мәчетләрдә без яулыкларны бирәбез. Башына яулыкны бәйләп. Дежурный түбәтәй, дежурный яулык дигән. И шундый шалбардан икән мәсәлән, яисә итәге аз гына кыскарак икән, без аңа бәйләргә киемен дә бирәбез. Шуңа күрә бөтен мөмкинчелекләр бар. Кыямәт көнендә генә менә ничек җавап кайтарырга булыр. Шушы мөмкинчелекләргә. Ул чыннан да безнең әлхәмдүлилләһ мәчетләребез бит. Анда хәтта менә исемдә бер авылда мәчетне салганнар иде. Аңа әйтәләр: "Ник саласың? Авыл бетеп бара" дип. Бу инде әллә кайчан иде. Ул авыл бетми. Һаман шулай анда яшиләр, йөриләр, нитәләр дигәндәй, и мәчеттә дә шул мәчеттә тора. Шуңа күрә әлхәмдүлилләһ мәчетләребез бар. Алар бездә Татарстаныбызда әлхәмдүлилләһ күп. Аллага шөкер. Без аның белән аның кадерен белергә кирәк. Шуңа күрә теге мәчетләребезгә дә без ярдәм дә итәргә тиешбез. Йөрергә тиешбез, ярдәмнәрне күрсәтергә тиешбез. Килгән кунакларыбызга икенче шәһәрләрдән, мәсәлән, икенче төбәкләрдән кемнәр киләләр икән, мәчетебезгә алып барыйк. Хәзрәткә керткәндә дә әйтергә була, менә булар менә Төмәннән килгәннәр, Төмән татарлары менә хәзрәт күрсәтик әле мәчетебезне дип. Хәзрәт ул рәхәтләнеп шушы мәчетне күрсәтәчәк. Шуңа күрә инде әлхәмдүлилләһ шушы мәчетләрдә бит без бергәләшеп, җыелышып менә дугалар кылабыз. Илләребезгә Аллаһ Тәгалә тынычлык бирсен дип, җитәкчеләребезгә зиһен хикмәт Аллаһ Тәгалә бирсен дип, гомумән үзебезгә. Һәм шуңа күрә иншалла без яхшылыкта һәм рәхәттә Аллаһ Тәгаләнең теләге белән яшәячәкбез иншалла. Иншалла шулай булсын дигән теләктә инде күчәбез икенче сорауга. Ислам динендә кәләшне йолып алу, ягъни выкуп дип әйтгәндә, рөхсәт ителгәнме? Монда инде әлбәттә алар үзләре сөйләшәләр. Бу рөхсәт ителгән. Җавабы, әгәр шулай җавап бирсәк, рөхсәт ителгән, әмма ләкин инде бездә бит инде ул обязательный әйбердән, фарз әйбердән булып тора, ул да булса махр, ансы менә обязательный. Монда әлбәттә алар үзләре сөйләшәләр. Теге теләк булса әлбәттә андый ул егет һәм ул кыз, аларның әти-әниләре, вәлиләре шуның белән сөйләшәләр. Гырыф гадәткә карый дип әйтик күбрәк. Менә бар кайберселәре, мәсәлән, студентлар киләләр. Анда аның ул студентның выкупка да акчасы юк. Әти-әниләре әйтәләр: "Без ярдәм итәчәкбез" диләр. Алар шулай итеп өйләнделәр, никахны мәчеттә генә укыттылар, өйгә кайтып киттеләр. Әти-әниләр ярдәм иткән квартираларга алырга. Алар әле үзләре һаман әле КФУда укып йөриләр. Егет укый заочно, хатыны укый очно, егет әле тагын кайдадыр эшли дә. Шуңа күрә монда сөйләшү белән булай рөхсәт ителә ислам дине буенча. Ләкин инде һич тә онытасы түгел, мәхәр турында ансы инде менә тиешлесе дип әйтик инде. Ансы тиешлесе. Ләкин инде теге, мәсәлән, мәхәргә дә мөмкинлеге булган кешегә һәм инде менә шулай иттереп юлып алуга да мөмкинлеге булган кешегә без монда зыян юк, рөхсәт ителгән дип әйтәбез. Шулай ук менә мәсәлән монда кызыклы бер сорау, инде бу ризыкка кагылышлы, туйга булса да, туй турында сүз бара. Авылларда туй үткәргәндә машина тәрәзәләреннән конфетны ризык буларак теге җиргә ыргытырга ярыймы? Мәсәлән, кызыклы бит шунда. Алар спиртлы микән? Или булар ыргыталармы? Беренчедән конфет баллы тәмләй бер бит ул. Ул ризык. Бездә ислам динендә һәм гомумән безнең әби-бабайларыбыздан килгән ул ризыкка ихтирам бездә. Шуңа күрә аны алай ыргыту
дөрес булмас һәм ул кирәкмәс. Мәсәлән, анда конфеттан түгел акчада кайбер ниләрдә ыргыталар, шулай итеп, машиналарда үтеп барганда ыргыталар. Шуңа күрә бездә ислам динендә ул рөхсәт ителми, чөнки ул ризык. Хәерле булачак, әгәр дә без аны туктап, мәсәлән, бирсәк, берәм-берәм, анда мәсәлән конфетларны шушы бирсәк, яисә акчаларны 2 сумында 5 сум бирәләр бит инде теге кызык итеп. Аны бирергә була. Һәм аның ни дә, бу әйберне эшләүе дә кызык ни. Ул бит шундый мәгънә белән эшләнелә, менә кабуллардан булсын, теге кеше биргәч тә бит инде конфет бирсә, шул 2-5 сумны бирсә, 10 сумны бирсә, ул кеше бит инде нитеп кала, дуга кылып кара, сокланып кала. Шуңа күрә менә кабул булсын, рәхәт кенә яшәсеннәр дип дуга кылып калалар. Шуңа күрә иң хәерлесе монда аның кулына бирү. Үтеп барабыз икән, мәсәлән, кеше шулай итеп туйны үткәрә икән, үтеп бара икән, ул мөмкин токтарга машинасында. Шушы пакетыннан кая әле балалар, мәгез сезгә дип конфетлар дип, алар әлбәттә сокланып калачаклар. Тегеләй ыргытып, ул әлбәттә ризыкка безне ыргыту, безнең менә ипи балчыклары нигә төшкәндә, идәнгә төшкәндә, без әлбәттә аларын таптамыйбыз, нитмибез, без барыбер ихтирам белән итәбез. Булган суларыбызга да менә суның да без кадерен белергә тиешбез, чөнки бар җир, кайда ул су юк, алар аның белән интегәләр, ул Африка җирләрендә корылык белән. Күптән түгел генә YouTube каналында карадым, алар ипи урынына ашыйлар балчык. Мин шул хәтле гаҗәпләндем. Алар шушы балчыкны алып, су белән шулай нитеп, хәйнди исемдә юк, ул менә анда кара халыклар, шулай итеп пустыняда ни ягында, шуны ашыйлар икән һәм кимереп йөриләр. Алардагы андагы шир моннан безнең бар суларыбыз, безнең бар ризыкларыбыз, шуңа күрә без аларны, ул ризыкларны ыргытырга тиеш түгелбез. Без шушы ризыкларны ашап, менә икенче кешеләр белән бүлешеп, ыргытмыйча аны, бүлешеп матур гына итеп, Аллаһ теләгән Раббыбызга шөкер генә итәргә тиешбез. Мин шул хәтле гаҗәпләндем, шушы нине җирне шулай нитеп, кызыл җир шулай итеп нитеп, аны шулай киптереп, ашыйлар һәм шул балалар кимереп йөриләр. Аны кимерәләр дә су белән эчеп куялар. Шуңа күрә бик гаҗәпләндем. Шуңа күрә без ризыкны хөрмәт итәргә тиешбез, аңа җитди карарга тиешбез. Нинди генә ризык булса да, чөнки кемдер әйтергә мөмкин ул конфет кына бит инде, ләкин җәмәгать ризык бар икән, ул да ризык. Шуңа күрә дә ризык ул теге ниндидер байлык күрсәткече дә түгел, ул безнең без менә бер яшь киткән хәзрәт белән без бу дөньяга гыйбадәт кыларга яратылган затлар дип, менә шушы гыйбадәт кыларга, эшләргә, игә шулык мәсәлән байлык алып кайтыр өчен көчебез, көч кирәк, хәл кирәк. Менә шушы хәл кертә торган ризык кына ул әллә нәрсә түгел. Шуңа күрә аңа шулай карарга да кирәк, ихтирам да итәргә кирәк. Ул безнең тәнебезгә көч бирә торган бер. Аннан соң икенче ягы да бар бит әле хәзрәт мәсәл итеп киттегез, инде туктап, һәрберсенә аерым бирү дип. Бу көндә инде мәсәлән авыллар да зур, авыллар, шәһәрләр дә зур булган сайын гайбәте дә тиз тарала дигәндәй. Мәсәлән, әгәр дә бер көнне сезнең күршегез берәр төрле кызны кулыннан тотып, кибеткә яки тагын кая барганын күрәсез икән, кара инде теге ятсызлар име, егет белән кыз көпәкендә кулга кул тотышып йөриләр. Ул аның хатыны. Никсаны күрмәде, чөнки ул үтеп китте машина белән теге. Конфетын атканда үтеп кенә киткән. Менә әгәр дә сез әйтмәши ул чыгып, һәрбер кеше белән теге, шунда җыелган кеше белән генә инде "Әссәламу алейкум, мин сезнең авыл кияве булачакмын" дип анда таратып йөрсә, яки анда "Мин сезнең киленегез була" дип әйтеп теге бер итеп китсә, инде халык белә, бу бит аның кәләше, бу бит аның теге хәләҗәфәте, монда бер ни дә бер юк. Ни өчен әйтәм, чөнки менә пәйгамбәрбез белән шундый бер вакыйга булды бит, ул инде бер мәчеттән чыкканда, Гайша радиллаһу анха белән хатыны белән чыкканда, ике сахабаны күреп алды. Һәм теге алар янына килеп, инде "Әссәламу алейкум" дип әйтеп килеп, алар янына таныштырды. Бу минем хәләҗәфәтем Гайша дип инде. Инде теге сахабалар аптырап калдылар теге. Ник безгә шулай дип әйтәсең дигәч, сезне бу күренеш шиккә кертмәсен өчен, теге ниндидер кыз белән ниндидер теге хатын кыз белән йөри дип уйламасыннар өчен әйтеп куям алдан, бу минем хатыным дип теге бөтен шикләрне кисеп куйды дип әйтик инде. Монда да инде әгәр дә чыгып, алдан ук танышса, тагын бер нур өстенә нур гына булачак инде, иншалла. Һәм шулай ук квартирада, мәсәлән, яшиләр икән шәһәрдә, квартираны йорт икән ул вакытта да без күршегә кертергә мөмкинбез. Апа, мин өйләндем бит әле, апа, мин кияүгә чыктым бит әле, яисә абый янда, менә сезгә күчтәнәч керттек, кызым кияүгә чыкты, улым өйләнде, менә дип кертсәк, ул бу әйбәт гырыф-гадәт, алар дога кылып калып, исән-сау гына торсыннар, баламы ул, олы кешеме ул,
Шуңа күрә аңардан ул савап табыла. Һәм инде бу игълан итүдә. Анда әле тагын бер сахаба бар. Абдурахман ибн Ауф ялгышмасам, алар күчкәннән соң, хиҗрат кылганнан соң Мәдинәгә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аны күрә. Һәм аңарда була ислемай исе сизә бугай ул. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям һәм әйтә, синнән ди хатын кыз ислемай килә дип әйтә. Һәм шул вакытта Абдурахман ибн Ауф әйтә, я Расулалла, мин өйләндем дип әйтә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аңа әйтә, бер сарыкны чалды, һәм аны ди, аш җи дип әйтә. Игълан итү йөзеннән дип әйтә. Шуңа күрә бу игълан итүдә менә шунда да хадис бар Пәйгамбәрбезнең. Иншалла, булсында шушындый күңелле чаралар, никах кебек, анда бәби туйлары кебек чаралар күп булып торса иде. Инде алга таба хәзрәт тагы шундый бик кызыклы сорау, мөселман булмаган кешеләр белән бер фатирда торырга ярыймы? Әгәр бүлмәдәге күршеләр дип әйтәйин, дингә каршы булган гамәлләр кылсалар, мәсәлән, башка илаһларга гыйбадат кылсалар. Гади бер мисал, мәсәлән, студентлар анда туры килде, тулай торакка туры килде, берсе бүтән дин әһле, берсе бүтән дин әһле мәсәлән. Алар белән бергә торырга ярый, рөхсәт ителә. Мәсәлән, бергә квартирада бергә яшиләр икән, шул ук тулай йортта яшиләр икән мәсәлән. Ул вакытта алар белән торырга рөхсәт ителә. Әлбәттә, инде монда әйтергә була, җәмәгать, мин менә иртән торып намаз укырмын дип, шунда аларның әйтергә дә була, җиткерергә аларга, менә мин мөселман дип. Мәсәлән, һәм монда алар белән талашуга кирмәскә. Ул инде менә яшьләрне карасак бит инде, анда алар әллә нинди җырларны да кабызырга мөмкиннәр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга Аллаһ Тәала шундый сүрәне иңдерә, ул сүрәдә әйтелә, аяты шундый: "Лакум динукум валиядин". Анда Аллаһ Тәала әйтә, эй Расулалла ди, моның башында инде шушы сүрәнең, әйтә, әйт ди син аларга ди, сезгә үзегезнең динегез, миңа үземнең динем. Шуңа күрә теге без ислам динен аларга ничектер бәйләнеп, аларга ничектер начар итеп китерергә дә тиеш түгел без. Эшлиләр икән, эшлиләр, анда үзләренчә нәрсәгәдер ышаналар, үзләренчә инде бәйрәмне бәйрәм итәләр икән мәсәлән. Безгә алар белән бергә торырга рөхсәт ителә, әмма ләкин инде ул мөмин мөселман кешесе үзенең менә шушы фарыз булган гамәлләрен онытырга тиеш түгел Раббысының каршысында. Нәрсә ул мәсәлән? Шул ук намазларын оялмаска тиеш. Кардаш, менә без синең белән бергә монда яшибез. Минем инде менә бар намазларым, минем менә 5 вакыт намаз укыйм. Шунда басып, мин иртән миңа гаҗәпләнмәгез, бу нәрсә эшли дип, мин менә намазны куеп, шушында тәһарәтләнеп, намазны укып алырмын дип әйтә. Шуңа күрә рөхсәт ителә, әлхәмдүлилләh. Әлбәттә, инде бүген көндә бик нык әйбәт. Берсендә машинада барганда, кич белән бик соң кайтканда, әле таксистның кәефе нирәк булып, ул музыканы бик нык акыртып куйды. Җыры да әллә нинди мәгънәсез, булай да баш ниткән. Мин моңа инде әйтәм, музыканы аз гына әзрәк куегыз әле дип инде. Булды да әзрәк куйды, кысып куйды тавышын. Шуңа күрә аны бит менә ничек итеп кеше әйтә. Теге кешегә дә карарга кирәк. Ул әзер микән, моны ишетергә юк микән? Аның бит әле ансы да бар. Шуңа күрә талашмыйча, нитмичә адәм баласы яши ала. Безнең әлхәмдүлилләh Татарстан менә бу яктан бик нык зур үрнәк. Безнең бер якта тора мәчет, юл ашагына тора авыллардамы, ул менә бәләкәй шәһәрләрдәме, һәм тора чиркәү. Без менә икенче дин әһелләре белән дә әлхәмдүлилләh бик әйбәт итеп яшибез. Шуңа күрә монда андый бер зыян зарар да юк. Инде шуннан да бүгенге көндә төрле спорт чаралары да бар безнең, төрле бергә үткәрә торганда төрле дин әһелләре конференцияларда үткәрәбез име, һәм безнең якка кунак булып килгән, чит илләрдән килгән кунакларыбыз бөтенесе аптырап, теге сыкланып дип әйтигәле, кайтып китәләр инде. Менә бу үзенә күрә бер шушы Россия җирлеге, Татарстан җирлеге үзенә күрә бер зур үрнәк булып тора дип, инде шушы планканы һич төшерергә ярамыйдыр. Хәзрәт, алга таба шуннан да бик борчый торган сорау. Бүгенге көндә менә әйтәсез, инде без шәһәрдә дә яшибез, авылда да яшибез, кешенең кулыннан сәгать та төшеп калырга мөмкин, балдак та төшеп калырга мөмкин. Балдак төшеп калмасын инде. Ул теге берәр төрле теге гаиләдән соң
балдак кисәнгә таптың дип алып куярсың да, хатының кайткач букайын чыкты балдак име. Бүтән терләйбеләр төшеп калсын, сорау мондайрак яңгырый, тапкан әйберне сату гынахмы дип инде. Монда инде әле тапсаң нәрсә шәтәргә түгел, әмма уже сатуга бару җиткәннәр. Шуңа күрә гомумән тапкан әйберләр белән нәрсә шәп була. Күп балаларны үзенә сакларга кирәк, ничегрәк алар турында бәлки игълан кылырга кирәктер. Һәм инде әгәр дә мәсәлән бер ничек тә булмый икән, монда язылган менә сату гынахмы. Безнең төп сорау тапкан әйберне сату гынахмы. Тапкан әйберне сату гынах түгел. Әйтик мәсәлән, әгәр дә ул әйбер бозыла икән, бозыла торган әйбер, шуңа күрә инде шул вакытта без аны бозыла торган әйбер икән, ул әйберне сатып, без анарысын ул акчаны үзебездә тотып, аның хуҗасын тапкачтында без аңа аны тапшырырга тиешбез. Әмма ләкин инде шулай гомумән моны әйткәндә, зурайтып дигәндә инде фикх китапларында ул килә шулай дип, әгәр дә үтеп барганда берәр нәрсәне күрсәгез, кышлыгында мәсәлән, тагы нәрсәдер, әгәр дә әз генә сез күңелегез нирәк икән, үзегезгә алып кала торган икән, аны алмагыз. Чөнки ул җаваплылык. Кайчан син аны аласың икән, син аның хуҗасын эзләргә тиешсең. Менә аның хуҗасын эзләргә тиешсең, син аны игълан итәргә тиешсең, интернетларда анда. Аның хуҗасын табырга тиешсең, һәм анарысын аңа аны тапшырырга тиешсең. Шуңа күрә аның якынча 1 ел, 1 елда әгәр дә таба алмыйсың икән хуҗасын, ул синең үзеңә кала. Менә шул вакытта. Әйтик, мәсәлән, була шулай, мисал өчен анда нидә фикх галимнәре әйтәләр, менә сарыкны алып таптың сарыкны. Иңә алып кайттың син аны. Кемнеке икән белмисең. Ашатасың, хуҗасы юк. Ашатасың, хуҗасы юк. Аны чалыр вакыт җиткән, чөнки ул уже картайып бара. Син аны чаласың, аның итен сатасың, тиресен сатасың, һәм аның акчасы кала. Хуҗасы килеп чыкты. Менә сату ягыннан инде әйтүем. Һәм шушы сарыкның хуҗасы әйтә: "Мин сарыгым югалган иде, шундый сарык" дип, син ул акчаны аңа тапшырырга тиешсең. Менә бу атала яхшы әйбер эшләгән менә бу кеше. Әгәр дә шулай табып, анардан ул менә шулай разбираться итсә, шулай итеп вакыты җиткән, аны чалып, итенең акчасын аңа тапшырса, бу була ин хәерлесе. Табып, менә шулай эшләүче кешегә, менә шушы әйбер белән мәшәкатьләнүче кешегә һич шиксез була әҗер савап. Ул моңардан саваплы була. Әмма ләкин инде ул аны үзенә алып калса, бер кемгә дә игълан итмичә, теге бездә бер ни бар бит. Аларга да ди, югалган әйберне. Ул сагат нәрсәме, 3 тапкыр сорарга да ди, бу кемнеке дип. Берсе дә әйтмәсә дә, кесәңә тыгасың да синеке инде ул. Шуңа күрә алай түгел, ул бик нык җитди бер, шуңа күрә без аны алай итеп алып, ул безнеке түгел, без теге урлаган дип гынах алырга мөмкинбез. Шуңа күрә аблай сатырга рөхсәт ителә. Әле менә Мәккә җирләрендә йөргәндә, гадәттә хәзрәтләребез әйтә берәр төрле шунда чыгып калган әйбер күрсәгез, я диспе, я акча мәсәлән, акча да түгел, теге акчаларны шундый кыйммәтлерәк әйбер, кыйммәтсезрәк әйбер дә күрсәгез ди, белегез, күтәрәсез икән, эзлисе була кешесен. Ул чөтеп китегез дип әйтәләр идеге. Аласыз икән, сезне көтеп тору юк монда. Сез эзлисегез була аннан теге, кемнеке бу дип. Шуңа күрә үтеп китегез дип. Шуңа күрә инде шундый очраклар бар идеге. Күрәсен, менә хәзерге вакытта чыгып калды кемнекедер инде, әле ул сагый кыла мәсәлән теге, йөгереп йөри бит инде, чыгып калды. Ул чыгып калганчы күтәреп алдың, карыйсың, инде ул чабып киткән теге сагый вакытында. Анда күпме кеше, меңләгән кеше исин шулай теге, кемнеке дип, әле үзем дә шундый бер очрак булды, теге нәрсәдә чыгып калгач инде, әле күреп калдым шул кешене теге, ул кешегә карый гына теге, былай торып алып, шул кешегә яна барып биргә туры килде дип әйтик инде, чөнки хәзрәтләр безгә әйтә иде, әгәр дә кешене теге табу алмау куркынычы бар икән, күтәрмәгез, кагылмагыз, үтеп китегез дип инде, чөнки ул сезнең өстегездә җаваплылык булып тора, ул сезнең малыгыз түгел дип. Мәсәлән, икенче сорау, кеше сөймеше тапты шул ук, мәсәлән, сарыкны булсын, тагын нәрсәне булсын, һәм инде шалып аның менә итен сатты, акчасын алды, һәм әйтә, бу бит бар табылган әйбер, теге минеке түгел. Мөмкинме, мәсәлән, уланы закат хәйрия фондына яки берәр төрле ятимгә, күршесе ятим икән, кертеп бирә аламы, мәсәлән, садака итеп тарата аламы уланы. Һәм инде икенче сорау, шул вакыттан соң кешесе килде ди. Әйдә, икесен дә карыйбыз инде. Кешесе килмәде, гомумән 10 ел көтте ди. Все, акча юк, менә бирде ул.
бирә аламы шулай дип инде теге кешегә садака булсын шул кешедән дип тә мәсәлән нияте мәсәлән ул әйтә, югалтган кешедән садака булсын шушы кешеләргә дип инде. Икенче чират алар килмәделәр, сорамадылар. Тапшыра аламы? Ул килеп чыкты. Икесен дә карыйга идегез. Килеп чыкмады, тапшыра аламы дип әйтик инде, һәм инде тапшыргач килеп чыкты дип әйтик. Бу инде әгәр дә менә беренчесе булганда, кайчан ул аны табып, аны сатып мәсәлән, аның акчасын инде ничә еллар үткән икән, бу килмәде инде, тапмадым мин бу кешесен дип садака или закат нине берәр фондка җибәрә икән, бирә икән, бу әлбәттә була нур өстенә нур. Кемгә карата? Беренчесендә үзенә дә карата. Бу чөнки ул изге гамәлдә катнашучы үзе. Һәм теге кешегә дә була савап, чөнки без кеше исеменнән ул исән булса да, без аның исеменнән әҗер савап эшли алабыз. Аның исеменнән берәр нәрсә тапшыра алабыз. Шуңа күрә бу саваплы. Икенчесендә инде әлбәттә әгәр дә ул кеше килеп чыкса, без инде аңа килеп чыкса, без дөрес эшләдекме дигәндә, без дөрес эшләдек. Чөнки монда инде вакыт бик күп үтте. Без аңа әйтергә тиешбез, кардәш, менә вакыт бик күп үтте, мин аны менә шулай шунда тапшырдым дип әйтергә тиеш. Ул инде әлбәттә иншалла аның өчен кайгырмас дип өметләнәбез инде. Кайгырмас дип өметләнәбез. Ләкин менә шулай була. Икенчесендә дә бу рөхсәт ителә. Ул әйтә, мин озак көттем дип. Шуңа күрә ул бит менә җаваплылык, ул менә сиңа менә берәр нәрсә тапшырырга кирәк икән, менә бу инде әҗәт кебегрәк бит. Үзең үз өстеңә аласың бит нине. Берәр нәрсә бирергә кирәк икән, ул кешенең күп ниен ала. Шул уй фикерләрен, улар турында уйлап йөрин итә. Шуңа күрә инде вакыт үткәч аны тапшырды икән, аңа әйтергә тиеш. Мин сезне менә озак көттем, ләкин мин аны менә шундый фондка нигә җибәрдем. Анда менә шундый фәлән шушы хәтле сум булды, акча булды. Мин аны сезнең исемегездән бирдем. Шуңа күрә әҗер саваплары сезгә булсын. Амин. Инде без искә төшерәбез, монда вакыт дигән әйбер бар, ягъни теге таптым, эзләп тормыйм әле, вакытны көтеп тормыйм әле, илтеп бирим әле дигән сүз түгел. Монда әлбәттә инде күпмедер вакыт үтәргә тиеш. Әгәр дә инде менә алдан ук әйтелде шартлар, ул тиз бузыла торган әйбер булырга мөмкин, ул берничә елдан бузылырга торган әйбер булырга мөмкин, ул бәлки бер кашында бузылмый торган алтын көмеш мәсәлән. Шуңа күрә инде иң әйбәте имамнарыгызга барасыз, мәхәллә имамнары һәм сорыйсыз, хәзрәт, бу әйбер белән нәрсә эшләргә, бу әйбер белән нәрсә эшләргә һәм бу әйбер белән нәрсә эшләргә, минемчә һәрбер очракта да сезгә имамнарыгыз җавап кайтарыр. Хәзрәт, икенче бер кызыклы сорау, әлбәттә бу кешенең бәлки намусына теге ятышлы сораудыр инде. Безнең бит бүгенге көндә бик шундый киң таралган әйберләребез бар. Мәсәлән, аның берсе букрасинг дип атала, ул теге китапны бушка куялар да, син шуны алып теге укып кире кайтара аласың. Ләкин менә безгә сорау бирәләр, шушы букрасингтан алган китапны сатырга ярыймы дип. Яки китап алып аны кире кайтармаска мөмкинме дигән сорау да бар инде. Монда инде әлбәттә ул кеше кайсысы шул китапны шушы нигә куя икән. Бу бик әйбәт уйлап чыгарылган әйбер, алхамдулилла. Әйбәт система дип әйтәм. Әйбәт система бу. Ул әлбәттә күптән түгел генә бит 2000 елда гына 19 микән 20-21 елдан барлыкка килде. Ул шул анда китапны тапшыручы кеше, ул аны тапшыра, кешеләр аны укысыннар дип. Аның анда куела номеры һәм икенче ягыннан шулай номеры сайтка нигә нәрсәгә анда куела торганы, ул фиксировать итәме, мин шушы менә китабымны, мәсәлән, анда менә куйдым шушлай итеп полкага дип. Аны шул икенче кеше килә, бушлай куяланы, ул аны аннан ала. Ул әйтик, мәсәлән, менә Мәскәүдә ялгышмаса метроларда бугай ул бар. Аны ала һәм ул аны шулай ук җыя. Мин алдым аны укырга дип, шушы кодны аның җыянда һәм куя. Ул китапны сатырга ярамый. Чөнки аның баштагы куючы кешесе аны куйган бушлай итеп. Безгә була гынах. Үзеңә алып калырга шулай ук ярамый. Син аны укып бетергәчтендә аны икенче кешегә түгел, шунда каядыр куярга тиешсең. Һәм анарысың, аны шунда сайтка кирип, анда язып куясың, аны мин укып бетердем, тапшырдым дип. Шушы кодны җыеп. Шуңа күрә без аны үзебезгә алып кала алмыйбыз, сата да аны алмыйбыз. Нинди генә ул кыйбатлы, нинди генә ул мәгълүматлы китап булмасын. Шуңа күрә кулланабыз да, файдаланабыз һәм күпме вакыт нитә. Мәсәлән, без анда берәр нәрсә язабыз икән, безгә ул 1-3 айга кирәк икән, 4 айга,
без аны 3-4 ай буена шулай куллана алабыз шул китапны. Әмма ләкин аннан соң аны тапшырырга кирәк. Бу эштә бездә ни була? Бер караганда чыннан да инде безнең теге җиңел генә акча эшләү юллары каралмаган дип әйтик инде динебездә, чөнки mesela şul ук азарт уеннары булсын, тагын нәрсәләр булсын, мин амәләти шайтан дигән Пәйгамбер Аллаһ Тәгаләнең бер аяты бар дип әйтик инде. Ул шайтанның амәлләреннән тиз акча эшләү, тагын нәрсә бигрәк тә инде, әгәр дә теге карамында күпме китап икән, аларны бушка куян, бөтенсен алам да куям сатырга, сатып бетерем акча эшлим. Әлбәттә, бездә теге ничектер җиңел акча эшләү юллары хупланмый динебездә, кылматлы җәмәгать. Инде теге маңай тирләрен түгеп эшләгән хезмәтнең аны тәме дә икенче акчасы да кадерле дип әйтик инде. Менә әле бездә тагын нитәләр теге бакчалар була бит инде. Шундай берне күргәнем бар, ишеткәнем дә бар. Ул бакчаның хуҗасы бар. Әмма ләкин инде ул анда мәсәлән, ул кура җиләгенең вареньесын бик кайнатмый инде. Әмма ләкин инде кайнатмаса да, нитмәсә дә, без аны аннан алыр алдыннан аңардан сорарга тиешбез. Кардаш, күршем менә, синең бит инде ул кыйлы бетә. Ярыймы мин кирип җыеп алсам, шушы кура җиләген хәләл җифетем менә варенье кайнатыр иде дип, рөхсәт итәсеңме дип, без аңардан да менә рөхсәтне сорарга тиешбез. Ата кайберселәре рөхсәтне сорамыйча, кирип аны тиз генә бетонына җыеп, шушы кура җиләген кайната. Ул рөхсәт ителми. Без аңардан сорап, әгәр дә чыннан да ул аны кыйлып ята икән, аны чыпчыклар гына ашап яталар икән, ул вакытта ул әлбәттә үзе рөхсәт итәчәк. Әйе, кирип алыгыз дип әйтәчәк. Шуңа күрә менә мондый әйбердә дә без аңардан сорарга тиешбез. Яисә ул алма булсын, теге ни булсын, җир җиләгәндә, бакча җиләгәндә үсә аны мәсәлән. Бу бик шундый җитди сорау. Без ул урлауга тиң була. Хәзрәт, менә бала йоклаганда Коръәннең аудио язмасын кабызып куярга ярыймы дип безгә сорап биргәннәр. Ярый. Моның әлбәттә җавабы ярый. Әмма ләкин инде ул инде хәерлерәк, аңа бик якын куймаска ул балага. Чөнки бит инде ул балага гына түгел, ул безгә дә. Безнең менә телефоннарыбыз бар, наушникларыбыз бар, без шулай колакларыбызга куябыз. Аларны бик нык кабызырга ярамый, каты итеп. Ул безнең нервная системага тәэсир итә. Шуңа күрә инде без аңардан сак булырга тиешбез. Мәсәлән, бала ята икән, без аны ераграк куярга тиешбез. Компьютер колонкасы булсынмы ул, яисә ул телефоныбыз булсын икән ул. Ераграк куярга тиешбез, теге колак ниенә башына ук ул баланың куймаска, әле ул яңа барлыкка килгән шушы дөньяга. Шуңа күрә аның азыннан йөрәк. Рөхсәт ителә, әмма ләкин ераграк куярга һәм ул йоклап киткәч төндә аны хәерлерәк сүндерергә. Ул бит инде йоклап киткән, шуңа күрә аны кабызып торуда кирәге юк. Әмма ләкин монда мин тагын да әйтер идем, иң хәерлесе һәм иң яхшысы кайчан ул баланың үзенең әтисе яисә аның әнисе үзенең теле белән матур итеп укый икән шушы Коръән аятларын, бу инде әлбәттә иң хәерлесе. Ул иң хәерлесе. Шуңа күрә әнинең сүзе, ул әтинең әйткән сүзләре, теге теле, әлбәттә ул Коръән аятлары булса, ул әлбәттә йөрәккә, күңелебезгә бик нык рәхәт итеп керә. Шуңа күрә әти-әни үзе укыса бик хәерле булыр иде. Шуңа күрә без дә менә исем кушканда балаларга әйтәбез һәр вакыт, тырышабыз. Менә тырышыгыз үзегез ятларга. Берәр нинди дуганы, алар сорап та куйлар нинди дуга дип. Ятлап менә шуны балагызга укысагыз, ул иң хәерлесе. Ә мин бит белмим ди, ә мин бит нитмим. Алыгыз Хафтияк шәрифне, бәләкирәк кенә берәр сүрәне мәсәлән, аны табыгыз интернеттан дидек бит менә. Шулык аудио язмасын дип әйтәләр. Шулык аудио язмасын һәм үзегез шуны менә нитеп карап, аз гына килеп укырга өйрәнсәгез, мин гынах алмыйммысың дип әйтергә мөмкин бит. Юк, гынах алмыйсың. Өйрәнгәндә һәр бер кеше ялгыша. Мин өйрәнгәндә дә, сез өйрәнгәндә дә, без Коръән аятларын укырга өйрәнгәндә ялгышып шулай нитеп без инде әлбәттә өйрәнәбез. Әмма ләкин ул иң хәерлесе. Алай булса бит, Ленар, безне бит хәзрәтләрне игә чакырмаслар иде. Шушы колонкаларны гына кабызып куярлар иде. Компьютерда гына кабызып куярлар иде. Юк бит, әйтәләр, килегез, азанны әйтегез, бабай килсен, я хәзрәт килсен, анда яшь кеше килсен, азан әйтсеннәр. Чөнки тел белән әйткәндә, кеше үзен иткәндә, интернетка, телефонга караганда, энергетикасы совсем икенче. Анда икенче төрле. Шуңа күрә иң хәерлесе менә шулай. Үзеңә дип әйтик, яки кеше чакырып. Инде мәсәлән кеше үзе йоклый алмый, тынычсыз дип әйтик инде. Шулай үзенә мәсәлән шул телефонда бит инде таймерлар да бар, яки тагын нәрсә,
сіз бізден әйттіңіз, бала йоклап кеткәч сүмдерге кирәк. Шуңа күрә әйтәм инде шул таймер турында. Мәсәлән, ул белә, мәсәлән, бер ярты сәгатьтән чыклап китә ала. Шуңа күрә бер 45 минутка куям, мәсәлән, таймер. Шулай ук үзенә дә кеше Коръән куеп йоклап китә аламы? Әйе. Шулай итеп, кабызып, анда мәсәлән, берәр нинди рукияны кабызып, Коръән аятларын, сүрәләрен кабызып, анда менә җыелган шундый сүрәләр ниләр була. Яисә аятул курси укылганда берничә 45 минут, хәтта шундый да бар 1 сәгать укыла. Аны кабызып куйса, ул алай да мөмкин. Күңеленә китерәчәк тынычлык, рәхәтлек. Мин берсе белән эшләшкән идем, ул әйтә, минде булай мәҗлестә инде. Ул әйтә иде, минде кабызып куям ди, яңгыр явуын ди. Янда урман тавышлары, интернеттан да әйберләр бик күп. Мин әйтәм, сезнең әйтәм менә берәр ни дугалар кабызып куйганыгыз бармы? Юк ди хәзрәт инде. Бу кабызып куйды, шулай итеп. Исемдә юк инде, нинди шулай гел кабызып куя инде шул. Таймер куеп, йоклап китәм ди. Шул менә беренче тапкыр ди, бу инде икенче көнне миңа әйтә, мин шулай кабыздым да йоклап киттем ди. Иртән уяндым ди, шул хәтле ди, менә ит бит пешә ди ниде кастрюльдә. Ул теге кабара, теге нитә, йомшара ди. Иртән минем шундый тәнем булды ди. Йомшарган менә шундый ничектер җиңел бер ниемдә ял иткән дип әйтә. Ял иткән әйе. Шундый ниде. Башта теге ниттем ди. Аның укучысы да ди, теге матур итеп, ни итеп укыды. Мин берәр аңламадым ди. Әмма ләкин инде менә теге анда бит инде безнең тәҗвид белән, макам белән теге үзенең моңы ни бар бит инде дигәндәй, шуны тыңлап нитеп ди, менә шулай итеп уяндым ди. Шуны тыңлый ул аны. Менә безнең инде вакытыбыз ашап килә, бер генә кыйса сөйләп китәм. Бер вакыт бабай оныгына инде Коръән укыра кушканнан соң оныгы килеп әйтә, менә бабай мин бит аны аңламыйм теге. Ул бит гарәпчә, мин бит аны аңламыйм дип әйтә инде. Шул вакыт инде бабай әйтә, бар улым ди, миңа су менә әле ди, менә бу кәрзиннәр белән ди. Кәрзиннәр теге ботаклардан үрелгән кәрзиннәр инде. Гадәттә бабай бу кәрзиннәр белән үзенең пишенә өйгә җылы булсын өчен таш күмер ташыган була. Аңа күрә кап-кара шундый ике кәрзин балай төшеп китә инде. Теге бабай инде тагын нәрсә кушасың инде, аңлашылмый торган бер ничек инде моның белән су алып менеп булсын инде, бу бит агып бетәшәк хәзер ди. Шулай да ала, менеп китә өенә. Менеп биткәнче теге агып бетә су. Бабай әйтә, бар инде мен инде ди. Малай тагын төшеп китә, тагын суны ала, тагын менә карый, тагын су агып бетә. Шулай итеп бик күп тапкырлар теге кабатлана дип әйтә инде. Малай асылын аңламый, нәрсәгә шулай эшләргә кирәк, ләкин эшли дип әйтә инде. Инде бер 5нче тапкырында менгәндә бабайга әйтәм, бабай, менә бит ни күреп торасың, алып менә булмый моның белән су дигәч, бабай әйтә, кәрзингә кара әле ди. Кәрзингә караса, кәрзин чипчиста, таш күмернең теге изе дә калмаган, кара таплар калмаган, су чипчиста ясап бетергән кәрзиндән дип әйтә инде. Һәм бабай әйтә, менә улым аңлыйсыңмы ди, син аңлап бетермәгән әйберләр ди, нәрсәгә китерә ди. Менә синең мәсәлән күңелең кара булса ди, тынычсыз булса ди, Коръән тыңлый, акырынап чисталык килә ди. Менә син дә ди, мәгънәсен күрмәгән инде, башта су менүн ди. Бит күрәсеңме, су теге бер генә жуганда бетерми, беренче тапкыр теге жугыра кирәк дип әйтә инде, ләкин чистарта ди. Коръән дә шулай күңелләрне чистарта, пакландыра, шуңа күрә инде. Хөрмәтле җәмәгать, менә бәлки сез безне йоклар алдыннан карыйсыздыр, бәлки YouTube'дан карыйсыздыр дигәндә ничек кенә булмасын. Без инде шушы мизгелдә саубулашыйк әйдәгез, хәзрәт белән, сезнең белән. Сез инде Раббыбызның бик Коръәнен, бик китабын алып, теге күңелләрегезгә нур алып, тынычлык алып, алга таба дәвам итегез. Хәзрәт, монда килгән өчен, җавап кайтарганың өчен зур рәхмәт. Әле сораулар күп калды. Шуңа күрә сезне көтәбез икенче тапшыруларда. Алла бирсә, вакыт табып килерсез дип өметләнеп калабыз һәм саубулашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Иншаллах. Бик зур рәхмәт сезгә. Амин иншаллах. Хөрмәтле тамашачылар, инде имамнан сырык тапшыруның ни кызганыч вакыты чыкты. Ләкин бездән аерылмагыз. Хозур ТВ каналында әле күңелле тапшырулар, гыйбрәтле тапшырулар сезне көтә. Без бары тик имамнан сырык тапшыруын төшерүче команда гына сезнең белән саубулашабыз. Һәм әлбәттә Раббыбызның сәламе, рәхмәте, бәрәкәте барчагызга да ирешсә иде. Монда алган сорауларга алган җавапларыгыз сезгә барып ирешеп, гамәлләр кылган насыйп итсә иде. Исегезгә төшереп, без бүгін бездә кунакта Казан Нур мәчете имамы Наил хәзрәт Юсупов булды. Аңа да Аллаһ Тәгаләнең үзенең рәхмәте, бәрәкәте булсын. Сезгә дә шулай ук. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.